Исемемне Роза диеп гаиләм кушкан үземә. Башымдагы энҗе калфак бик килешә йөземә. Чишмә башым Актаныштан әтиемнән юл алган. Минзәләнең сайрар кошы күңелемә моң салган. Белем-тәрбия бирәләр газиз әти-әнием, Изге догалар өйрәтә намаздагы әбием. Бу дөньяны кечкенәдән якты төсләрдә күрәм, Каләмемне чарлап торам, шигырьләр иҗат итәм. Шәүкәт Галиев премиясенә лаек булдым Чаллыда. Көмеш кыңгырау гәҗите, чын дустым инде миңа. Шифалы кулларда җиңдем, табиб булырга телим. Гел бишле билгеләренә мәктәптә укып йөрим. Татар телен камил беләм, туган телне яратам. Республика олимпиадасында гел призлы урын алам. Кызлар эшләргә тиешле һөнәрләрне беләмен. Тәмле ризыклар пешерәм, киемнәр дә тегәмен. Спортта актив, чаңгыда, тимераякта шуам, бассейнда йөзеп йөрим, балыклар кебек чумам. Үз кыйбламны күптән таптым. Мөселман мин, татармын. Милләтемне саклар өчен көрәшәм, җан атамын. Телне саклау, безнең бурыч. Милләтебез дә яшәр. Кирәк икән, бездәй кызлар яшеннәр булып яшьнәр.